Bismillahirrahmanirrahim. İhtibarınızga büyük İslam tağlimatının kuşağında milli medeni programımızın bugünkü çağrılışını takdim etimiz. İsanmısız kadırlı tamaşaçılar. Assalamu alaikum aziz milletteşler. Biz sizni balqış tapşırığında yeniden bugün selamlayız. Rabbim, hikmet bilen aş köngülümni, halkım anlasın sözümni. Şal tarih işitesin mi? Qazan su işitesin mi? Uğlanlarım tınlaysız mı? Мен yıllık danlı tarihi bulgan büyük devletli gasırlar kişip irişken babalarımızın vasiyetnamesi aşbudur. Selam bulsun sina, aluh halkım. Selam bulsun 315 sene Bayezid aşa isken jalı jillerden. Kanatları mыңlı bitanın, jırlı, köylü. Ellukini, teftilevni, köylü bit ol. Yusuf kitabın kimsegine okamagan. Qalgaliga hürmet ile zar bilen sarılmagan. İmani hem merjeniga
hızırlangan şul халыкның киләчәге данлы имди. Бу көйләргә сеңгән милләтемнең моң зары, сөйнешле дә, көйнешле дә. Ашбу шәйне юллыйм сезгә, әй халкым минем. Безнең буын сәламебез, алың имди, алың. Җиһанны тетрәтер иде синең гайрәт, синең куәт. Кайда халкың, кайда милкең, кайда бөек дәүләтең? Баязитта кыйларның төбе тирән, суы күп. Шәһри Болгар калгасының исеме калган, үзе юк. И Баязит, күңелем сылтаны, җиләс җилләреңдә әнкәмнең догасы бар. Шадра гөмбәзләргә сыенганнар, нишкә, каләм, каләм, манаралар. Ташлар телгә килсә, борынгы заманнар, алар да менә шулай безнең кебек тын алып, сулыш алып йөриләр иде җир йөзендә. Алар да бу тормышка һәм дөньяга бәйле иде. Кайберәүләренең исеме безне уйландырачак, тетрәндерәчәк кадәр мөһим иде. Берәүләре бай иде, берәүләре көчле, гайрәтле иде. Шул кадәр ки, эшләрендә илаһилек фикерен йөртеп гомер кичергәннәр. Дөньяның бөтен нигъмәтләре алларына йөлгән иде. Күктәге һәм җирдәге шиксез нигъмәтләр белән тоендылар бер гомер буена. Платиналар, бакчалар, күркәм биналар төзеделәр. Диярсең, һәр нәрсә һич бетмәячәк кебек иде. Көндәлек кайгылар, көндәлек гаугалар һәм һич бетмәс мәшәкатьләр урады аларны. Нәкъ менә безне ничек. Бер көн көтмәгәндә кинәт тақдир килде башларына. Әҗәл якасыннан тотты аларны. Кемнедер эш өстендә, кемнедер йокысында, кемне күңел ачканда. Кемдер каты тетрәнүдән, кемдер ачы җилдән. Кайберәүләре яшәде шулай хисап көне килгәнгә кадәр. Бик күпләре артында бер эз дә калдырмыйча киттеләр. Бер өлешеннән ташлар калды. Кемнекедер җир өстендә, кемнекедер җир астында. Борынгы заманнар, алар да менә шулай безнең кебек тын алып йөриләр иде җир йөзендә. Күктәге һәм җирдәге шиксез нигъмәтләр белән уратылган иде алар да. Бер кояш белән җылындылар, бер яңгыр белән туендылар, бер һаваны суладылар. Чәчәкләр, кышлар, диңгезләр, елгалар безгә аңлатканнарын аларга да аңлаттылар. Aziz ömrümün kadrini bilmedim, dünyalık udam rahat görmedim. Bizde başarılık, bizde yamanlık, şeytan kılgandır bizge düşmanlık. Әйе, безнең күңелләребез үлем төшенчәсен төрлечә кабул итәдер. Әһле сөннәт галимнәребездән булган Нәҗип, Фазлы, Гали җәнәпләре моны үзенең иҗадында шулай гәүдәләндерә.
Ey күңел, сен hiç ölmezmisin? Ölüler көрмәсмісің? Сиңа якасыз күлмәк тіккәннәр, сен килеп киймәсмісің? Тиле, дивана күңел. Әйе, biz bu dünya qonaqları. Ölüm bilen, ahiret bilen ұшырашу, ol büyük ұшырашуdır. Adam balası elbette onu hiçbir zaman tügel bile olmaz. Naq şagir etkençe. Büyük ұшырашу, bilsem, qoşan, neçe saatte, bilsem, tabutumның taqtası qaysı ağaçta. Azrail kelip canımı alır, süyüklü tənim suralıb qalır. Mine ulledip xəbəri tərsiz, yaxın tuğanlar girib yetersiz. Bismillah etib işke başlarlar, tuğrağımı şitke taşlarlar. Ölüm yaxşı нәрсә bulur. Allah'dan bu haber. Ölüm hiç güzel bulmasa, ölür mü idi peygamber? Qəbrim qazırğa, duslar barağız, dar ləhidimni yirgin alığız. Yaxın tuğanlar yuva başlarlar, giyimlərimni saldırıb daşlarlar. Ah buz kəfinim, aktı gülməyim, gözümni yumsam sizi görməmin. Sizni Bashqurston Cumhuriyeti Miyaka tübägi Bayezid avuluning tarixina 315 yıl tulu hem şul uңайdan nasab g'ilimi kunlari shajara bayrami bilan jon yurakdan tabrik etamiz. Baxtli, mübarek kunlar bo'lsin tuğanlar. Bu bulğanşık dünyada birtik bulup sibilgen avuldaşlarımız ұшырашып, qaygı şatlıkların ortaklaşu bik savaplı, güzel bir vakiga. Bizning sanğatımız için, g'ırıf g'odatlarimiz için, il şikleri, şakırımlar, qırыс xılıqlı vakit kirte bula almadı. Milletning qan tartışı güçlürek hem üstünrek bulup çıktı. Bu cihanda qılgan iş gamellerimiz izge bulsun. Halkımız arasında yaşap kilgen kurkam gadat boyunca bayramimizni uyuşturu şurası ağzaları sizlerge nefis film, müzikal kuşteneş hazırladı.
Яшибез. Шуңадыр сизелмей вакытның, гомернең узганы. Һәр кемнең үз юлы, һәр кемнең үз гомере, һәр кемнең үз көйе. Мен бик бәхетле кеше булдым. Ни өчен дисәгез, мин второй группа инвалидка килдем. Ул бик добрый кеше. Авырлык китермейді. Бик Хабибулла абзый. Шунан соң минем дия торганы 100 сум акчам булганчы 100 дус аласы диде. Ул 100 дус белән яшәде. Яшибез, ашыгабыз, көтәбез, моңаябыз. Уза яз, үтә җәй, җитә көз. Без гомер итәбез. Gitmey ko'nglimdan meni hiç şu söyükle ilgayım onda söygen yarlı halkım onda söygen enkayım onda söygen yarlı halkım onda söygen enkayım onda tağlar jeydiringiz balkondan nurlara onda jırlar sandık aşının sayrağından muğlara onda jırlar sandık aşının sayrağından muğlara. Әйе, нәк шагыйр әйткәнчә, без яшибез сизмичә гомернең узганын. Менә тагы бер җәй җитте. Шулай ук сиздермичә 315 җәй, 315 ел үтеп тә китте микәнни. Уйлап карыйк әле, күз салыйк әле узган гомергә. Күпме истәлекле көннәр, тарихи вакыйгалар. Бәйрәмебезнең асыл максаты да ул килер буыннарыбызда, алтын нәселләребездә ватанны сөю туйгысын тәрбияләү. Бұрынғы Болгар бабаларыбыздан калган паклык дине, исламиятны таныту һәм һәр милләтне аякта тоткан бөек көч дип саналган фән. Тарихыбызны өйрәнү, халкыбызның хәтерен ныгыту. Шул сәбәптән олы бәйрәмебез Баязит авылының 315 еллыгы мөнәсәбәте илә Шәҗәрә бәйрәменә авылыбызның әле исән сау булган барча кешеләрен 7-8 июль көннәрендә җыярга. Улуг ватаныбыз Русияның бөтен төбәкләреннән чакырырга булдык. Раббым, йөрәкләребезгә дәрт, калыпларыбызга куәт бирсен, максатларыбызга ирешергә муаффак әйләсен. Ашбу 2012 елда да гамәл дәфтәрләребез изге, матур эшләребез белән тулы булсын иде, я Рабби. Кардәшләребез белән күрешү шатлыгыннан гөрләшербез, елашырбыз да, бейешербез, җырлашырбыз да без бу көннәрдә.
birge uttu in kadirli tağlarım. Ortaklıklar sandu aşının munga şumilgen jire Hoşiklarının zımırgaka Kılda kuyuşkan jire Tollarım, büdüre tollarım Sizinin belen birge uttu in kadirli tağlarım. Yarsi qannadı qalınıb, tuğan ilim qaytdım min salqınıb, nurların sezini sağınıb. Tuğan ilim qaytdım min salqınıb, nurların sezini sağınıb. Havalarda şıqan aktaşlarını, avriları koylar jillerde, Jitmiken tuğan illerge Toprağın altın şesselerde Jitmiken tuğan illerge Әйе, нақ жырда әйтілгенше. Шит туфрақларға алтын шешселер де жетмейген туған иллерге. Нақ халқым жырлағанша. Сибіле шешім жиллер искенде, үзіле үзек исіме түшкенде. Шынлап та ватаныбыз cennet misali, en mühimi, öz üyübüz, öz köyübüz. Maksatlarımız bir, tilak ımtılışlarımız da bir, kıybılabız bir. Bizning bölüşesi mallarımız yok, bölüşsek de, jırmınlarımızını, köngül boylıklarımızını, şatlık, konuşlarımızını gına bölüşü mümkün. Bu cihetten uzap gitken soңғы yıllarda istelikli buldu. Cumhuriyetimizin türlü tübeklerinde distelerşe meşit medreseler açılışı, şunun kuvanışlı dalili. Dinni, şit, yat kuruniş itüden baş tartıp, her işini hayır duadan başlaw kibek, көркәм гадәтләр, тормыш көн күрешебезне бизи башлады. Мен Кортине белән үстем. Яшьтән үк миңәрдә дин турында үземә карата мөнәсәбәт бар иде. Шуңа күрә дин китаплары чыкканчы ук мен инде элек мәдрәсәдә укыган әбиләрдән намазның дугаларын язып алып, намазга иртә өйрәндем. Бәхетемнән мәчет безгә якын булды. Аллага шөкер, менә намаз укыган кешеләрнең үсте башы чиста була, тәне чиста була. Шул яклары белән дә алар кеше арасында аерылып торалар инде дин тоткан кешеләр. Мин балаларымда авылга кайтартып, җәйкене укудан чыккачта ишек алды тулып уйнап, берсен-берсе якын күреп, бар бит менә кайбер кешеләрнең балалары берсен-берсе бик билеп тә җиткермиләр. Безнекеләр дуслар, татулар. Шундый барда тәртиплеләр, тәрбиялеләр. Аллага шөкер, ансана куанам. Әле менә оныкларым, оныкчаларымның да шушы йортка кайтасалары килеп хәзер. Шушында үскәннәрен, шушында уйнаганнарын искә алып, мине олылап торганнарына куанам, Аллага шөкер. Үземә яным тыныч. Шул балаларны тәрбияләгәнемә җәйкәне шушында авылда саф һава сулап, шәһәрдә түгел, һәр хәлдә авылда һава икенче. Менә шул Фанил улымның улы бер җәйдә кайтты да,
Başkalardan irterek kayıttı. Belki şağı yani. Kilin matır şortekler, kulmekler ütüklep tuturup jibergen. Oradan iki kara tarusu yanına soylap aldım da günler, sıcalı günler sobuyunda buğa buğanları gün sayın günne 50 mertebe şu suğa varıp su kırıp koyda. Kortine su kırıp koyda meldi. Bir türlü uzak durmadım. Uzak durmayı kirede koyda. Hazır bu balanın tenleri suyun gibi kop kara buldu. Kış günü bir de şirlemedi balalar yanıdan bana haber saldılar. Bana rahat buldu indi yanıma. Mektepten okutmuyorlar, bitmişler okutmuyorlardır. Birinci klastan okuta başlasalar, ezrek tertipke kirirleri, okurları. Buna Venera'nın, Ural'ın kızı. 4'te okuyamayan, namazlarını da bittinizin okuy. Venera öğretti. Meşitke de varıp okuyor. Öyle din köşeye geçtiğinde mekteplerde bu turda bek alıp barmıyorlar. Bana öyle bir yıl kış Allah'a şükür Ramazan ayında teravihka 20'lep okuş yirdi. Şol kadar matur ettirip namaz okurga öğrengenleri var. Dürüst ettirip başından ozağına kadar. Kile teşe tırnağı bilen kelgen kene yapsa şundan soňundan kol kotarıp turalar birem okurga mikrofonda. Только в нашей мәчетне сдавать етіп, чтобы біз пока исән чагында шуны көрүп каласы келе. Terbiyeli bolsunlar, tertipli bolsunlar, birge tatу yaşaw. Muhabbet bolganda gana dünya bara. Әти әнинең дуасына ne kadar muhtaç bulsak, bu jir әнкәйнең, туган туфракның дуасына да шул kadar ук muhtaçбыз. Dağalarның күңеленнән югалганы, саклый мине, яклый мине, әнкәмнең дұғалары. Ташлама, әнкәй, ташлама, мине изге дұғаңнан. Ташласаң изге дұғаңнан, мин бәхетле боламам. Ташлама, әнкәй, ташлама, мине изге дұғаңнан. Ташласаң изге дұғаңнан, мин бәхетле боламам. Әйтергә кирәк. Соңгы елларда туган туфрак безгә хайыр дугалы булды. Авылыбызның кырларында мул булып уңган игеннәрне югалтусыз җыеп алып, авыл хезмәтчәннәре халкыбызны азык-төлек белән тәэмин итә килделәр. Ә инде авылыбызга газ, су керү, мәдәният сарайы, асфальт юллар салынуы, ул халкыбызның көн күреше, именлеге, dünya sivilizasiya dərəcəsinə күтәрелүенең isbatlauçı dəlilidir. Күптән түгел булып узган авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре киңәшмәсендә бөтен Баязит халкы тарихи бәйрәмебез көннәрендә хакимият башлыгыбыз Зайнулла Хабибулла улы Насыровка халкыбызга фидакар хезмәтләр итүе өчен бөтен халык рәхмәтен рәсми рәвештә белдерә. Özünün il sandığa sayrar jir, özünün il
келсе, матур қызлар алма жияды. Yüzlərəgəz yaxdı, süzgəz tatlı, Күңелләрем сезне сөйәде. Өзенең ир уйнар күләр җирдә, Өзенең ир санда сайрар җир. Өзенең ир уйнар күләр җирдә, Өзенең ир санда сайрар җир. Соңгы елның тағы да бір güzel сахифасы. Әдәбиятыбызның ак сакалы Азат Шайхҗан улы Магазов халкыбызның тарихын шагылдырган Әйләнә тегермән ташы, Ага сулар, И бу дөнья дип исемләнгән трилогиясын халкыбызга бүләк итте. Шундый шатлыкларыбызны сезнең белән уртаклашу өчен сүзне Башкортстанның аткызынган мәдәният хезмәткәре, Русия язучылар шурасы агзасы, авиация полковнигы Азат Шайхҗан улы Магазовка бирәбез. Мин Баязит авылы кешесемен, үземнең Баязитта туганымны соңлабрак кына белдем. Чөнки биләүдә чагымда ук әти һәм әнием икенче авылга күчеп киткәннәр. Минең бәлки китәсем килмәгәндер, шул биләүдә чагымда кышкы буранда чанадан төшеп калганмын. Китәсем килмәгәндә Баязит авылыннан. Мине эзләп тапканнар, исән сау калганмын, Аллага шөкер. Борынгы заманнардан мең башкортлары яшәп килгән бай табигатьле дин буйлары 16-нчы гасырда баш төрәрлек тыныш җир эзләп юл гизүчеләрнең диккатен җәлеп итә. Күченүчеләр төркем килә башлаган шаклар Казан ханлыгын Русия патшасы басып алган чорга тап килә. 1552 ел. Айрыша көнчыгышка таба күченү хәрәкәте ислам динен тоткан Идел буе халыкларын көчләп чукындыра башлаганнан соң көчәя. Кемдер һәм кайчан Баязит авылына нигез ташы салганын ачыклау нияты белән мөмкин кадәр архив материалларын карап чыктым. Габделмәҗид улы Мөҗипов, Гали Лотфрахман улы Рафиков, Гали Рафики язмаларын кулландым. Җөмһүриятыбызда авыллар тарихын яза торган галим Әнвәр Закир улы Әсфәндияровка мөрәҗәгать иттем. Берничә мәртәбә авылыбыз тарихын тәшкил иткән хәтсез мәгълүматлар үзләштергән Мөхәммәд Лотфрахман улы Рафиков абый, Рафаил Миңлевали улы Галләмов белән киңәш тоттым. Баязит урта мәктәбе директоры Йосыпов Әккәм Миңнәхмәт улы ярдәмендә авыл музейында сакланган альбомнарны карап чыктым. Архив мәгълүматларына безгә кадәр авылыбыз тарихы белән кызыксынган шәхесләр туплаган фактларга, хәбәрләргә, риваятларга таянып, Баязит авылының 17-нче гасыр ахырына таба тууына ышана алабыз. Авылыбыз тарихында вакыт, заман кебек төшенчәләренең әһәмияте зур булгандай, төпләнгән килеп утырган кешеләрнең кайдан килүләре һәм кем булулары да мөһим әлбәттә. Авыл шәҗәрәсендә, гаиләләр шәҗәрәсендә саклаган мәгълүматларга караганда Баязитка Минзәлә якларыннан, мәсәлән, Иман Тәкермән авылларыннан күченүләре шик тудырмый. Зур бер нәсел уру башы Гайса Юнусов та шул яктан бит. Бу хакта күп томлы тарих
китабында язылып калдырылган. Шулай ук Оренбург якларынан килгән авылдашларыбыз да Баязит тарихында үз урыннарын билей. Заманында Бөгелмә, Самара тирәсеннән күченүләрен инкар итәргә хакыбыз юктыр. Әмма борын заманда әби бабаларының күченеп йөрүләре бер авылдан икенчесенә турыдан туры булган икән дип уйламыйк. Алар күргән нужаларны, югалтуларны күз алдына китерүе дә авыр. Тик шуны аңлыйк һәм онытмыйк. Ерак бабайларының карт әтиләре үзләренең туган, торган җирләрен юкка, рәхәтлеккә чыдый алмыйча ташлап читкә чыгып олакмаганнар. Hiç de yok. Башкортстан тарихындагы китапларда язып калдырган кулъязмаларны кулланырга әле теләмим, кирәкмидер дә. 1736 елга кадәр Башкортстанга күчеп килү нигездә кашып, рөхсәтсез хәл ителә. Милләттәшләребезнең нинди авыр хәлгә тараган шакларын, газиз туган җирләрендә иманнан ваз кичүләрен талап итәләр. Дәүләтен патша явыннан саклаган өчен эзәрлеклеләр. Кашып котылырлар иде, шул ук патша залимнары эзләренә төшеп җәберли. Башкорт түрәләренә җир бирмәскә, якын җибәрмәскә буйралар. Туганнарын, бала шагасын саклап калыр өчен нәсел ыруын корытмаска тырышып, күпләр милләтен яшерергә мәҗбүр була. Шуңа күрә алар үзләрен татар дип теркәтмиләр. Ул хакта күп мисаллар китерергә мөмкин булыр иде. Баязитның татар авылы икәнен анда башкортлардан Балташ, Каракай, Әптекәй, Чуашлардан Әбләй һәм Байтырәкләрнең яшәвен исбат итеп торасы юк. Күпчелек татарлар тәшкил иткән авылда бер дин тоткан кешеләр бер телдә сөйлә башлыйлар икән. Чөнки анда барысы да бөтенесе дә татарча тора-бара сөйләшәләр, үзара гаҗәпләнергә урын юк. Бу бәхәс күп таратырган мәсьәлә түгел. Шуны да искә алыйк. Дин буйлары Казан ханлыгы белән Ныгай урласы шиктәш булган зона. Нәсел ыруларыбыз тамырланган җирләрнең Ныгайлар куласында булуы, Ныгай даругасы тарих белгән шәхесләр арасында бәхәс тудырмый. 17нче гасырда Ныгай ханнары Кара Килмәт һәм Аксак Килмәт арасында кара мәшикрә бу хәл урданың һәлакәтен якынайта. Ныгайлар Каспий буена, Кубанга шингән мәлдә хәтсез Ныгай татарлары матур табигатьле биләмәләрендә турып калган. Әтием Шайыкҗан мөгаллим миңа үсмер чагымда берничә мәртәбә кабатлаган сүзләрен еш кына исемә алам. Авылдашларыбыз арасында Ныгай татарларыннан калган тармаклар бар дип әйтү урынсыз булмагандыр. Авыл тарихын җинтекләп өйрәнүчеләр бу юнәлештә дә эзләнү алып барылар әле киләчәктә. Мин бүген әлбәттә авылдашларыма, һәр бер гаиләсенә авылымның, туган авылымның матур киләчәк, өметле киләчәк теләр идем. Инде районда хәзер милиция юк, полициялардан эш бертик кенә участковый эшли икән. Бәлки ул теге акча нитү экономить итәр өчен түгел, авылларда инде хәзер аламалык тәртипсезлек азайган өчендер аларның санын кәмиткәннәр дип ышанасы килә. Ләкин алай ук түгел кебек. Шуңа күрә киләчәктә безнең Баязит авылыбыз, туган авылыбызда анык авыллар сафына кирсә икән, эшкичелек битсә икән, һәм авыл халкы моннан соң да элекке кебек җиң сызганып, киләчәккә якты йөз белән карап, бәхетле тормыш, бәхетле гомер кичерер дигән өмет белән мин яшим, шуның белән калам. Моннан 15 ел әвәл Баязит авылының нәкъ уртасында
tağ da bir bina payda buldu. Dürüst, Bayezid avlı matur yurtlarga yarlı tugel. Amma bu sıngısı, zinnetligi yağından hatta bik talepşen güzellik suyuşularını da üzene gaşık iterlik. Bayezid avlının burunғы meşiti urnuna nur üstüne nur şeşip turgan 33 metrli büyüklükteki zatlı manarası bilen meşit kalkıp çıktı. Respublikabızda ıhşaşı bulmagan üzенşelikli binanın bizning avulda buluğu elbette көңіллі vakıga. Ol, kilir buğunlarımızga, altın nesilleribizge bizlerden selamlar bulsun. Halkımның bulsun Allah zikri zatlı tilinde. Bayezid, özünün 300 yıllık tarihinde köpni көрген, köpni kişirgen. Anın iliki urunu gımımen eligi urundan şitterek buluğu beyan itile. Urun digendeyindi, ul gajayip akıllı, tecrübeli, burunғы babalarımız tarafından soylangan, jirinin bereketligi, uңdırışlığı bilen, yılgaları, şişmeleri bilen ul her zaman avul halkın hayran itken. Geografik yaktığında bik jaylı yağı var. Bayezid, tübenirek meydanda oturu sebepli, utınğa baruşularga boş arba bilen urga taba barıp, yükni tiyagından soň aska taba koydu. Özü uk avulның kişiler için uңайлы urunda oturuğu hakkında söylevşi delil bit. Bayezidqa tire yaktағы kişkine avullardan da distelegen ailelerinin köşep oturuğu da mağlum. Şularının birisi Akyar avulu. Belki şuңadır da Akyar kiyi Bayezid'da iň taralgan tarihi jerlardan sanala. Akyar digen muңlı köyüne kimler uylap çıgargan, jırlasam yılları seni gerek gerfek oşun şılangan. Jırlasam yıllar seni gerek gerfek oşum şılangan. Salı bişmetin ilşilerge kilgeç kunarsın yine de sügönengene yatları olgun desem yıllarsın inden. Sügönengene yatları olgun desem yıllarsın inden. Dünyada maturlardan iki nerse var diler. Birisi vanın yeşilek ömür, birisi süygen yar deyler. Birisi vanın yeşilek ömür, birisi süygen yar deyler. Birisi süygen
yar dile. Büyük Европа галиме Виктор Хьюго булай диде. Bir milletning büyüklüğü, aның sаны көплігі білән түгел, бәлки ғилем вә мәғрифәт бәндәләрінің көплігі білән билдәлі булыр, диде. Шанлы исемен исламның яшел байракларына алтын укалар белән язарлык, тамырлары белән Баязитка барып тоташкан Борис углы Айдар абзыебыз Халимов бүген безнең арабызда. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле Баязитлылар, минем туган халкым. Мин үзем нәселем белән чыгышыбыз Баязиттан, Өязе буйларыннан. Шуңа күрә мин бик дулкынлана торган минутлар кичерәм. Сезнең зур бәйрәмегез белән котлап, киләчәктә үзегезгә, балаларыгызга, нәселләрегезгә, шушы җиргә, шушы һавага, шушы суларга мин бәрәкәт телим. Һәм шул майдан сезгә, сезне котлап, үземнең берничә еллык язылган Өязе дигән нәсеремне укып ишеттермәк булам. Üyazım, yazım, nazım, uzağım uzaklarından üzülüp düşken talyan mağım, bağrım bağırlarından sılıp çıkan kuray mağım, ay nurundan koyulgan yaktı yolum, bağrımdan savulgan kaynar kanım, min sinde yazlar sayın, tırnalarımını hem kırkazlarını karşıladım, küzler sayın uzatıp kaldım. Basılarında jir sürdüm, igen iktim, bulunlarında mal küttüm, kirilip pişenler çaptım. Ormanlarında tumer umartalıkka yuvan ağaçlar audardım. Tau senderelerinde tegerete kıyarlar, kavun karbızlar üstürdüm. Min senin tike yarlarında at oynattım, kızlar süydüm. Koyşandır mınnan 30-40 yıllık Üyezikey, İlkey, Nişkebilkey, bügellerin külöş bügüle, dulkınların minim yüreğimnin altın almasından tügüle dip yazgan idim. Hak iken tügüldü, tügüleşek, tügülsün idi. Amin. Eyyi, senin yarlarında yaşayan halklarını yoratmau mümkün tügül. Künyak Uralının məğrur kukragindən bərib шығып, ölümsüz jırlarını jırlı, Şuvaş Üyezi başlarından distelegen tatar avulları aşa minderli kol, salkın şişme, kerkeli, tukmaq, jilder kibik distelegen ataklı şişmeler bilen kudretlenip, bereketli tuprağını munga suğara, ağasın da yaktı dulkınlarını Oznay, İslamgıl kibik Başkırt avulları arasındağı şunduyuk şagirene dim yılgasına getirip kıyasın. Senin dulkınlarında meşit manaralarının yarım ayları şaykalı. Jir şarı şiksiz, andımatuluklar bir hesap. Әмме мұндағыдай күміш сулар, күміш тамшылы таллар, мен яшар янкілер бір қайда yok. Мұндағыдай етіп, оң тарафтан татар әлифбасыдай ақ, яқты ташлары білән суға ішіліп түшкен тау тізмелері, яфрақларына, шешке күзлеулеріне сарыбал яққан бұлынлық урманнар. Сол тарафтан мұндағыдай етіп, елға ярларына шошып түшіп, ялғынған кең көкірәклі басулар инкөліклер. Қап ұртада, 60-70 тақырымдарға сузылған өзен әрмәліклерді, ақ күбік біліп қайнаған баланлық шымыртлықлар. Üyezi кібік гүлшешкелер арасынан ғына аққан алқынлар башқа бір қайдада yok. Кімді кім Üyezi таңларда жиді түс білән балқынған таңларını көрмеген. Шул шын сүйу ғазабын татымағандар кібік. Кімді кім Üyezi шафақларыдай кешкі таң шафақларını көрмеген. Шул шын юғалтулар фажиғасын кешірмегендір кібік. Кім Üyezi бойларында болмаған, шул жер yüzіндегі ең ішкірсіз, ең тырыш, ең шаян ноян, ең мұңлы, ең шағирәне халықны көрмегендір кібік. Шуңа күрә Üyezi дим үзәнләрін шағирләр үзәнлігі деп таатылар. Халықның ақылын, мұңын талантын, әдәп сызатын, халқын фиғілін, демәк шиғри мәдәни жігәрін, ул ішкен соның сифаты білгілейділер. Üyezi суларында өзіміздің татар Менделеев абзабыз ашқан элементлар системасындағы барлық асыл мәддә мәғдәнләр дә бар. Жидген, кәркәл тамақ,
Кашаган, Ишле, Баязит, Жилдәр, Шотман, Сатый һәм башка татар авылларының шишмәләреннән көч алган язы алкыннарындагы алтыннан халыкка камил акыл, ак көмештән хиссият шигърият, төркемештән тире шаянлык ингәндер кебек. Андагы җиз әһәңнәрдән кара көнчелек китеп, алар урынына матурлык яратылган, бакырлыктан бахырлык китеп, батырлык килгән. Бу сулар картайган сайын яшәртә, җан газапларын йомшарта белә. Шушы сыйфатлар татарны халык итеп саклаган һәм бүген дә саклый, сакласын иде. Амин. Кайгыларда гына булсам да, нинди генә җирләр күрсәм дә, нинди генә сулар ичсәм дә, синдәгедәй матур җирләрне күрмәдем, синдәгедәй тәмле суларны ичмәдем, язым. Синең көмеш бугазыңнан дастаннар агылган, телеңнән алтынга тиң җыр-шигырь үзелеп төшкән. Синдәге ибан кан тамырлары булып улларыңның һәм кызларының уч төпләренә бүрткән. Синең ярларыңдагы катламнарда борынгы Хун, Сармат, Кыпчак, Болгар татар бабаларыбызның авыр әмма каһармани тарихлары, бабаларыбыз балаларының бүгенге сынаулы әхваллары сурәтләнгән. Шуңа күрә синдә Канзафар би, Әкри батырлар үсеп чыккан һәм чыга тора. Әнә көнбатыштан һәм көнчыгыштан килгән тышкы һәм ичке дошманнардан сине яклау өчен тау араларыннан рәт-рәт булып улларыңның гаскәри урманы агыла, язым. Әнә улларыңның яраларын бәйләү өчен үзәннәреңнең бер очыннан икенче очына ак халатлы ашыгыч ярдәм туташлары кебек ак күбектә кайнап, ак баланнарың, ак шомыртларың йөгерә, язым. Башчымда тракторларың гөрләсен, атларың кешнәсен, сыерларың мөгрәсен, кәҗә сарыкларың бәлдәсен иде. Үләсе килми, яшисе килә, яшисем килә минем, язым. Иген башагыңның бишек биләвендә яткан һәр бер төгең синең, минем, аның сабые ул, язым. Юк, без үлемсез, нишләп без үләргә тиеш? Без үлемсезләр кавымыннан ул, язым. Рәхмәт сезгә. Барлыгызга рәхмәт. Киләчәгебез бәрәкәтле булсын, гомеребез узын булсын, язы буйлары чәчкә атсын, милләтебез яңадан аягына басып, яңадан мәктәпле булып, мәдрәсәле булып, мәчетле булып, яңадан борынгы хәленә кайтарга насыйп итсен иде. Амин. Мин шул турыда хыялланам. Biz ölmedik. Biz uyandık. Biz uyandık. Bugünkü Ulug' bayramimizni uyushtiruvda azirlik ishlarini olib boruga kimning ko'pmi ulush kiritganin ismlab atab aytmaymiz. Chunki bu izgi ishga qo'shiluvchilarning ismlarini sanab bitiruv hech kinada mumkin tugil. Ham ona bulishgan bizning botir ullarimiz ham qizlarimizning muhtojligi da yo'q. Allah sizdan rozi bo'lsin tuganlar. Allah nasllarimizni salomat qilsin. Bizning dinimiz, g'urf-odatlarimiz, ma'rifatimiz uchun molin, jonin fida etgan aziz tuganlar, qardoshlar, avuldoshlar, Allah Taala sizlarga g'ali darajalar bersin. Allah naslaringizni salomat qilsin. Allah Taala sizning bilan oxiratda da tag'da bir jannat bog'chalarında quchoqlashib ko'rishuvlarni taqdir aylasin. Bayramimiz mübarek bulsun tuganlar. Cumhuriyatimizning ma'naviy havasında bir güzellik örneği bulsun. Biz şeksiz derecede baxtli, biz baxtiyar. Naq suyukli payg'ambarimiz duo etgancha, yagiz ali shukr etik, ya bir dunyo to'tirgancha, ya bir ko'ngil to'lgancha. Mangu yaşasın Bayazid halkı. Bugün cennet kibik vatanımız Başkurtistan Cumhuriyeti Miyaka tibagi Bayazid avuli üstündagi yaqtılık, ul suyukli payg'ambarimiz Hazreti Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'nin nuridir. Şul
Nur белән җитәкләшеп үтик әле сезнең белән салават күпереннән. Туган йортыбыз Башкортстан өстендә бәхет кояшы мәңге балкысын. Халкым, мәхәббәтем, ватаным, султанатым. Җиреңне үбеп тидек дугалар гәүһәри. Һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Раббым бу нәселләрне сәламәт кылсын иде. Гомер кичергәндә Раббымыз Аллаһның әмере утхулу фиссилми каффата именлеккә берләшеп каушыйк. Нәк сөйкле пайгамбарыбыз өйрәткәнчә, мәрхәмәт иткән кешеләр мәрхәмәт күрер. Сөйгән кешеләр сөйлер. Онытмаган кешеләр онытылмас. Эй, халкым минем, сезләргә җәүһәрле мәхәббәт телим. Hürmetli televizor караучылар, безнең бүгенге программабыз ахырына якынлашты. Һәр вакыт безнең белән калыгыз. Үзегезнең теләк фикерләрегезне Кызыл таң битләре аша безгә язып җибәрегез. Шатлык һәм хозурлыкта, бик якында тагы да очрашулар тәкъдир итәсен. Исән, имин булыгыз.